Мичиганның Дирборн қаласында Гарәп Американнар музейында сайлауларны күзәтү кичәсендә берничә кеше көткәнчә Дональд Трамп җиңде. Трамп расизм һәм фанатизм кулланды. Ул аны сайлаучыларны үз ягына аудару өчен файдаланды. Аның нәтиҗәсе хәзер телевидениедә. Бик куркыныч бу. Бу төндә Нәмзәт Габдулла Хәммүд Мичиган вәкилләр пулатына сайланса да каршылыклы хисләр кичергән. Бу сәер контраст. Дирборн тарихында беренче тапкыр беренче буын Гарәп Американ, мөселман сайланды. Шул ук вакытта штатта Трампны яклый алабыз, ә ил күләмендә аның президентлыгына теләктәшлек күрсәтә алабыз. Хәммүд үз районындагы кайбер кешеләрнең үзе өчен тавыш биргәнен һәм бер үк вакытта Трампны яклаганын да белә. Бу куркыныч, чөнки бүген мин гаиләм белән бәйрәм иттем, ә иртәгә бәлкем уянып, хиҗаб киеп йөргән әнием һәм сеңелләремә урамга чыкканда сак булыгыз дип әйтермен. Бу миңа расизм һәм фанатизмның җиңүен, минем расизмнан арынган җәмгыятьтә бер кайчан да яшәмәгәнемне, кайбер төркемнәрнең, шул исәптән минекенең дә бу илдә теләнмәгәннәр арасында булуын күрсәтә. Әмма Гарәп Американнарының икътисади һәм социаль мәсьәләләр үзәгендә хукук белгече буларак ярдәм итүче Ашра Нур шикләнеп һәм куркып утыруга караганда эш итәргә әзер. Безнең мондагы фикеребезне тарату, кешеләргә кем булуыбызны күрсәтү, бер каяда җыенмавыбызны белгертү. Башкаларныкы булган кебек, бу безнең дә ил. Без аңа өлеш кертәбез һәм һәрвакыт кертеп килдек. Arab American News газетын нәшр итүче Усама Сиблани күп кенә американнар Хиллари Клинтон өчен тавыш бирсә дә, аны яратып бетермиде. Бу сайлаулар аларның күңелен бик нык кайтарды. Америкадагы мөселманнар һәм Гарәп Американнар өстенлек биргән намзәт булмады дип исәплим. Алар бәлкем Клинтонга ул иң яхшы намзәт булган өчен түгел, ә Дональд Трампка каршы булганга гына тавыш биргәннәрдер. Бу Arab American News басмасы өчен тарихи сайлау булды. Басманың 32 еллык тарихында ул бер намзәтне дә хупламады. Хуплаудан тыелу гына түгел, Сиблани президентны сайлауда да катнашмады. Мин үзем республикан, яки мин республикан идем. Һәм республикан фиркасы мөселман җәмәгатьчелеге белән мөнәсәбәтләрен бозды дип саныйм. Һәм алар бу киртәләрне җимерер өчен каты тырышырга тиеш булачак. Бу эш инде республиканнар контролендәге вәкилләр пулаты һәм сенат белән эшләячәк киләчәк президент Трамп җилкәсенә төшә.